Исәнмесез, дусларым, сезне һәр вакыттагыча тылсымлы, мөгъҗизалы әкият иленә чакырам. Әйдәгез әле, уңайлы итеп утырыгыз. Бүгенге әкиятем ялкау малай һәм аның әтисе турында булачак. Көннәрдән бер көнне бер кеше улын ияртеп шәһәргә барырга чыккан. Баралар икән. Бара-бара юл өстендә бик яхшы ат даласы ятканын күргәннәр. Әтисе улына күрсәтеп әйткән: "Улым, әнә күрәсеңме, юлда ат дагасы ята. Аланы кирәге чыгыр, файдасы булыр" дигән. Юлдагы очраган бөтен тимер тымырны иелеп алсаң, аны иеренмичә җыеп йөрисем юк әле. Ул кеше аны үзе алган да куенына кыстырган. Бара торгач, алар бер тимерчелеккә барып җиткәннәр. Әлеге кеше тимерчегә киреп, бу даганы 25 тиенгә саткан. Шушы акчага чия сатып алган. Баралар икән. Әтисе алдан бара, малае арттан. Әтисе улына сиздермичә генә чияләрне берәм-берәм ташлап бара икән. Малай юлда яткан чияләрне берәм-берәм чүпләп бара ди. Әтисе чияне ташлый, малай иелеп ала. Әтисе тагын ташлый, малай яны иелеп ала да авызына каба икән. Шулай итеп, әтисе чияләрне ташлап бетергән. Малай да соңгы чияләрне иелеп алган. Шуннан соң әтисе улына борылган да әйткән: "Менә шулай, улым, акылны хезмәт түкмичә генә алып булмый аны. Әгәр дә даганы иелеп алырга иренмәсәң, бер иелүдә бар эшең биткән булыр иде. Ә син шул дага акчасына сатып алынган чияләрне 125 тапкыр иелеп алдың. Моннан соң инде син бер иелгәнче 125 тапкыр иелергә вакытыңны да кызганырсың." Ә малайның йөзе оятыннан шия кебек кызарган. Менә шулай, дусларым. Тырышлык зурлык, ялкаулык хурлык. Тырышлыкның иң зур дошманы ялкаулык ди бит халык мәкале. Һәр нәрсәне үз вакытында эшләсәң, уялып, кызарып торга туры да килмәс. Ә бүгенгә шулар. Сау булыгыз.